Мин Илназ Кадыров. Миңа 35 яшь. Мин шеш хавес. Сәмсіз, менің есімім Рамиль Валиуллин, миңа 25 яш, мен маникюр ұстасы болып ішлеймін. Бұл хөнәргә мен хатым белән бергә килдем инде. Минем хатым бұл хөнәрдә 6 ел эшлей. И ничектер булышырга килгәндә, ир булатыр, булышырга кирәк бит инде хатынга, һәм бөтен нәрсә поддерживать итәргә. Булышырга офиска килгәндә бер юлы ул эшләре буенча җәргәндә мин тиз генә әйтәм тырнагымны турайтып алыйм әле әйтәм кискәнче, ниткәнче, пилка белән ничек икән ул дип. И шул вакытта пилка белән утырганда хатын получается камерага төшерә башлады каридан гына. Ә мин моны башта күрмәдем. Аннан сизеп алгач инде төшергәнен, бераз видео кызыграк булсын дип, сусисларга чыгарырга дип, бераз кылана сөйләшә башладым инде кызыграк булсын дип. Что егет кеше менә шулай иттереп маникюр ясый дип, үзенә тырнаклар ясый дип. И шуннан бирелеп, аннан ничектер килгәч, хатының бір тырнағы сынды. Ул миңа әйтте, «Әйе, миңа булыш әле ди, ясап бир әле ди». Шул бір тырнакны ясагач, безнең ничектер нормально җиңел генә килеп чыкты ул. Ну, хатын әйтеп торды ничек эшләргә икән. Аннан соң икенче юлы без бөтен 10 тырнакка ясап карадык. Bizim нормально килеп чыкты, конечно, зал утырдык без анда 1-4 сәгатьләр беренче тапкыр. Аннан соң шуннан соң ничектер кызык видеолар ясый башладык. Дусларны чакырып, егет кеше тырнак ясый дип, кызыграк килеп чыксын дип, шулай әкрен генә шул хөнәргә килеп җиттек инде менә. Бераз шулай башта уйнаудан Аннан соң инде нормально менә ясый башладык. Хатын әйтте дә, ничек ясап карыйк ди башка кызларга. Без модельләр чакыра башладык. Аннан соң әкрен генә менә шулай ясый башладым, әйтәм. Нормально вроде килеп чыга. Укырга барып килдем. Шуннан бирле менә 1 ел бу хөнәрдә эшлибез инде менә хатын белән бергә. Мин бу өлкәгә инде очраклы гына килеп кирмәгәнмендер. Мин гомумән шундый теге әзрәк сәйрерәк кеше, иҗади кеше, бик хисле кеше. Мин беренче белемем буенча журналист. Журналистикадан ни өчен бу өлкәгә килеп кирдем? Ул чорларда әле бик мин яшь идем. Тәҗрибәм дә булмаган инде, үҗәтлегем дә булмаган. Шуңа күрә мин ул өлкәдә югалып калдым. Миңа инде тегетрәк булучы, мине әйдәп баручы кешеләр, остазлар булмаган күрәсең. Миңа шундый кешеләр кирәк булган инде. Алай дисәң, журналист бит инде ул теге үҗәт булырга тиеш, монда барып кысыла, тегендә барып кысыла. Ишектән куып чыгарсалар, тәрәзәдән керә бит инде. Күрәсең, миндә андый теге холык юк инде ул, булмаган. Шуңа күрә мин үземне менә шушы өлкәдә сынап карарга булдым. Башта киләләр клиентлар кызык өчен, карарга ничек җегет кеше тырнак ясый дип. Кайбер клиентлар килә менә проблемлы тырнаклар белән. Алар әйтә, может егет кеше дә менә нормально килеп чыгар дип. Килгән кеше киткән юк, менә 2-3 тапкыр киләләр уже. Һәрбер кешенең үз мастеры бар инде ансы. Кемгәдер
егет кеше янына килеп, егет кеше фикерен аларга килә, менә советлар буенча менә ничек егет кеше дип, сез ничек карыйсыз бу яктан дип. Ну, советлар өчен киләләр инде егет кешегә дип. Кызык өчен, ну, күбесе кызык өчен килә инде. Кайбер клиентлар килә дә менә шулай телефонна куялар да ярыйм сезне төшерергә ди. Төшереп утыралар. Менә шул бернин әйтеп китәм. Салонда күбесе бит инде әле ул чорларда хатын-кызлар иде ул. Хәзер ир-егетләр килә башлады. Бик күп хәзер махсус ирләр өчен генә салоннар эшли, анда ир-егетләр чәч кисә. Ә ул чорларда мин күбрәк шул хатын-кызлар арасында үзем генә идем. Салонга килеп керәләр, миннән куркып хатын-кызларга баралар иде. Миңа килми иделәр. Әлбәттә, яшь чак булгач, тәҗрибә булмагач, мине ул бик куркыта иде инде, ничектер мин үпкәли идем. Менә әле алай дисәң дә, минем беренче эш көнемдә минем 9 клиентым булды. Мин аларның чәчләрен кисеп, буяп җибәрдем, ләкин ничек килеп чыкканын хәтерләмим. Әмма бер очракны гына хәтерлим, бер гүзәл туташка мин милирование ясаган идем, әйме? Аның инде нәтиҗәсе шулайрак булды. Анда кайсыдыр чәч бөртеге сары, кайсыдыр ак, кайсыдыр чәчнең тамырыннан башлана, кайсыдыр уртасыннан башлана. Ул кутышкыч булып килеп чыккан иде инде. Ул гүзәл туташ инде безгә һәм дә шәхсән миңа бик нык үпкәләп, мин сезгә бүтән килмим дип кайтып китте инде. Ләкин икенче көнне директор башка тәҗрибәле белгечне, парикмахерны, чәч хавасын чакырып, аның эшенә буарып, аны кире салонга дәшеп, яхшылап, кеше кыяфәтенә кертеп җибәрделәр. Шундай очраклар булды. Дуслар, ничек дип әйтим, поддерживать иттеләр, бик алай көлкегә, уенга салмадылар инде бу эшне. Мин бит инде хатын белән эшлим. Аерым бу һөнәргә килмәдем. Шуңа күрә бик әллә нинди каршы сүзләр ишетмәдем. Ул яктан дуслар килеп, наоборот, булышалар. Менә видеолар төшерергә, инде менә егет дуслар тоже килә, менә тырнак ясарга, инде мужской маникюрлар ясарга. Туганнар беләләр хатын эшләгән икән. Бу бит инде монда бер нәрсә юк. Общий бизнес алып барасың инде. Хатын белән менә семья белән бер бизнесны алып барырга Алла бирсә уйда инде. Әлбәттә инде мин теге якыннар дип инде мин әнинең фикерен генә хәтерләм инде. Миңа гомумән мин кеше фикере белән яши торган кеше түгел. Миңа берсенә дә исем китми. Әнинең генә инде сүзе булды, чөнки мин 5 ел журналистикада укыдым, мин язучы кеше булырга тиеш идем, әйме? Әни инде әлбәттә борчуын белдерде. Син 5 ел укып йөреп, хәзер чәчләр кисеп йөрәчәксеңмени, шушы пычрак эштә эшләячәксеңмени дип борчуын белдерде. Мин инде аңлаттым. Минем 5 ел укуым бер кая да юкка чыкмады ул. Ул минем күңелемдә утыра, ул минем баш миемдә, ул минем үз-үземне тотышымда барсы да, әйме? Аннан соң мин әлбәттә пычрак эштә эшләмим. Мин теге очсызлы анда ниндидер пычрак теге чәч тарашханәләрдә эшләмим. Мин кыйммәтле, гүзәл матурлык салонында эшлим һәм үз дәрәҗәмне беләм. Һәм мин иҗат белән, сәнгать белән шөгыльләнүче кеше. Мин үземне шулай дип хис итәм. Мин бернинди үземне теге парикмахер дип тә хис итмим, мин сәнгать кешесе, иҗат итүче. Шул ук рәссам, шул ук шигырь язучы, яки шул ук мәкаләләр язучы. Инде нәкъ шундый кеше. Тора-бара әнигезнең фикере үзгәрде. Әлбәттә, ул хәзер инде бөтенләй икенче карашта. Инде бит мине теге еш кына телевидениедан да күрсәтәләр, үземне дә башкача мин тотам, үземне башкача тәкъдим итәм. Шуңа күрә бернинди кыенлык та, бернинди каршылык та юк.
Әле әнигезгә дә бәлки эшләрен ясыйсыз. Элегрәк ясыйдыр, хәзер инде юк, хәзер ул яулыктан йөри. Шулай ук мин аңа әйттем. Олы яшьтәге апалар чәчләр кистереп йөрмиләр, әйдә чәчеңне үстер, матур итеп җыеп куярсың, матур итеп яулык бәйләрсең. Шулай йөрсәң, безнең татар халкына, гомумән татарның хатын-кызларына ул хас әйбер, хас сыйфат. Алар гомумән шулай йөрергә тиеш. Минемчә маникюр кирәк инде, ул барбыр хатын-кызга ничек дип әйтим. Егет ягыннан карагач, бу барбыр ничектер матурракмы дип әйтим, аккуратны дип әйтимме соң, шулай чистарак күренә дип әйтим. Рәңгәгә уже 5 ай йөрим. Әле кашаннан бирле үземнең мастерымны эзләп йөргәнем инде. Аллага шөкер, менә таптым. Җаным нәрсә тели, шуны ясый. Ничек кирәген үзе дә подсказать итә ала. Шуның өчен бик яратып йөрим шушы мастерга. Нәкъ менә аңа йөрсез кашына бит. Юк, Биш айда анда. мин канарга гына йөрим. Маникюрны ничек ясыйсыз? Айга бер ясыйсыз. Ойга бер. Озакты да яхшы ясый. Икенче дөнья кешесе, төрле кешеләр була бит, димме? Теге каты бәгырьле кеше булса, ул минем клиент булмый инде. Миңа шулай йомшак күңелле кешеләр, шулай хисле, иҗади кешеләр килә. Мин алар белән менә уртак тел табам. Һәм дә инде иң мөһим, мин теге татар чәч хавасы буларак, миңа татарларны яраткан, татар культурасын яраткан, татар телен яраткан кешеләр килә. Һәм әгәр дә инде татарга каршы булган, татар телен яратмаган кешеләр булса, аларга әлбәттә юл ябык. Аларны мин шунда ук сизеп алам, аларга ишек ябыла. Мин аларны инде төрле дугалар укып, төрле Аллаһтан сорап, мин аларга юлны ябам. Менә шундый серләремне әйтеп бетердем сезгә. Алайса менә моны сорау тагын, сезнең бит инде балаларыгыз да бар. Әйе. Улыгыз да бар. 2 улым бар минем. Улларыгыз менә киләчәктә сезнең һөнәрне сөйлим дисә, яки мәсәлән маникюр остасы булам дисә, сез нәрсә дип әйтергез? Мин берничек дә каршы булмыйм. Әгәр дә ул аңа ошаса, уларның иҗатына әверелсә, ул үз эшенең чын белгече булса, һәм дә аны шушы өлкәдә хөрмәт итсәләр, һәм дә ул кешеләрне яратса, нигә мин каршы килергә тиеш? Менә мин дә бит менә шушы өлкәдән берни белмичә, менә үсеп, менә минем хәзер исемем бар, үземнең эшем бар, күпме клиентларым бар, менә Аллага шөкер, мин үз тормышымны булдырдым. Минем өем бар, гаиләм бар, минем бөтен нәрсәм бар, әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә әгәр ул да үзен шулай шәхес буларак формалаштыра алса, мин берничек тә каршы килмим. Сез каршы килмәячәксез. Әлбәттә каршы килмим, но бу өлкәнгә без ничек дип әйтим? Баланы бу якка каратмыйбыз түгел, үзе ничек тели, шулай эшли инде. Инде тагын шуны әйтәсе килә. Моңарчы менә сез берничә ел элек маникюр остасы булам дип уйламагансыздыр да, әйме? Әгәр дә сезгә мәсәлән бер 10-15 ел элек сез Рамил маникюр остасы булачаксың дип әйтсәләр, нәрсә дип әйткән булыр идегез? Нинди реакция булыр идегез? Ну, әлбәттә инде бу 15 ел элек булса, әйтерим, бу ират эше түгел дип. Ну, хәзер инде ничә еллар үтте, хәзерге заманда инде хатын-кызлар автобуста җитә, монда кранда да эшлиләр. Шуңа күрә бу яңалык түгел. Әлбәттә инде 15 ел элек әйтерим инде яшь булып, бу өлкәндә эшләмәс инде. Юктыр, ышанмаган булыр идем. Юктыр. Нинди реакция булыр иде сезгә? Мин шаккатыр идем, мин
ул şırlarda ime, mine min student wagtlarında indi, student şırlarında min bik hisli kişiydim, min şunday ışıp kite turgan, min yıldızlarda, aylarda yürü turgan kişiydim. Min şiirler yazadırıyım bit min. Makaleler yazadırıyım. Ул вакытта инде миңа син шеш хавес буласың дип әйтсәләр, мин ышанмас идем. Минем өчен ул шаккаткыч булыр иде. Мөгаен. Sizga rahmat kelganingiz uchun. Sizin lafı kaçmalıyım. Hayır.